Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen başlayız. Assalamu alaikum gazizlerimiz. İsenmisiz Balkış programmasının tuğru dostları. Biz sizge bugün ayrıca dolkunlanı bilen çıgabız. Çünkü bizde birinizni de bir taraf kaldırmaslık sahife var. Köpten tügül biz İsterli Tomak rayonu Talaş avuluna bardık. Hem onda İskitkiş hanım, avulun oq abisi, Kıyaşlı Kortiney, iş laşınlı üstürgen ona, Gubaydullina, Teslime, müstakim kızı bilen tanıştık. Şuşu günlerde ona 90 yaş tula. Mügayın, şın-şınlap imanı güçlü bulgan kişigine, şuşu yaşında da şul kadar zihinli, şul kadar akıllı, şul kadar mülayim bulatırgandır. Şulay bit Hazret. Әйе, bizning Ufamızda bulaydilar. 95 yaşında tulmagan kişini yap yaşdilar. Әйе, yaşlık bek tez ötediler. Biliriz ki, qartlık da şulay tuğanlar. Nak ahli sünnet galimlerimiz iretkenşe, nasihat etkenşe, yaxşı ırlıklardan selamet jimişler yetişer. Halkımızını, ilimizni, vatanımızını hürmet hem büyüklük iyesi etken nesil turunda bugün söz barışak. Bu şulay, bula kişilerinin şundayları, özleri matur. Bula şundayları, sözleri matur. Bula şundayları, işleri de matur. Bu neslinin sözleri de, özleri de, işleri de, nesilleri de meşhurdur. Hürmetli televizor qarauvchilar, hozir biz sizning ixtiboringizga İsterli Tomak rayonu Talaş avulunda bugungi kunda 90 yaşını belgilovchi Teslime opa Gubaydullina turundagi sahifamizni taqdim etamiz. Hayırlı saatte, izgi niyette kardeşler, bugün sizning bilen shumib dengizga ko'p etib injilar olayıq. Amal için barısında ko'nglimizga solayıq. Talaş avulunda gajayip bir yurt var. Ondan nindidir ilahi nur, жылылық сирпілә төсле. Чөнки монда авылның ак әбисе, ак күңелле йөз яшәр Тәслимә Мөстәкыйм кызы Губайдуллина яши. Авыл күршедә тирән ихтирам казанган киңәшче дә, иман нурын таратучы Картинәй дә ул. Дөньяда шатлык кайгыларны күп күргән, күңел яктылыгын саклый алган ак әбинең хәтер сандыгы бай, зихине камил, Subhanallah. Benim barasağım şuşu kalkızlaştırılı sırlara doğru geldiğinde eteyimizin yetim isken bir yaştagina kalgan enisimin bir doğan avzısı Muhammed Hafiz östürgen. Şuranın baraların qarab, şuranın nelerin yurttagı malların qarab, etey şunda üsken, şunda xatın alıp kelgen burqazgan Turşavuldan. Ulda şu knezler bilganlar, Qozan yağından kelgen bilganlar indi enilerde. Şuna eteyinde okumagan indi etey nadan gına, yuvaş gına babayı indi eteyi biz şu hatlı eybet kişiye. No ul yuvaş bulsa da, okumasa da bek bilüşe kişi bizning ilikten iden evliya degenler bizning tomirda evliya bulgan, evliya kişi. Eteyinin şu bilimi şu babaydan kalgandır dediler indi. Bizning etey biraz sıngandı da bile, sıkkandı da biledir. Ну колхозга кирмей булашта. Ныкша гәүдәле үсмер кызның билекләре яшьтән үк авыр эштә чыныга. Умарталыкта ярдәмләшү, басу кыр, хуҗалык эшләре, авыл тормышының мең мәшәкате
бала чактан ук аның иңнәренә төшә. Мен 40-нчы елны ук эшкә киттем. Теге әтей бит 1 яшьтә калгач карт әтей бүтән хатын алган. Яшь карт инәйдән Мустафа абзый, Вафа абзый туган. Мустафа абзый инде коллектив, актив йөри инде ул. Фирмидә умарталыкка укып кайткан күрәсең. Әйдә, Мустакыйм абзый, тәслимәне нигә ибәрәле миңа умарта карашырга. Хәзер укудан туктагасы инде ул. Укып бетеп 4-нче классны. Хәзер барам, онда су ташырга, казаннан, рамларны, онда эш күмле, аларның барысын да сөйләп тормайым. Жалан аяк жүребез бит инде, жалан аяк собата кийинсәң, теге киндерәсе кыра. Резинка кисә, тишелер дисәң бит инде галыш кисәң, кискене киеп чыгарга кирәк. Яшьлеге сугыш афәтенә туры килгән кыз 2 абыйсын яу кырына озата. Барлык авыр эшне үз җилкәсенә йөкли. Бөтен абзыйлар китеп беткәч, мине 40-нчы елны җибәрделәр. Повестка килде, 40-нчы елда киттем. Мине хәзер иптәшләрем килде ва мине дә инде сугышка китте. Абыйда сугышта үле хәбәре килгәч, инде җылап калды инде әтәй. Иптәшләрем дә мине озатып калды повесткага, санитарга укырга, теге рамниларны бәйләп йөрергә дигән нидә әзрәк укытып, мине сугышка ебәрергә булган инде. Военкомат шулай чакырткан. Барган военкомат әйтә, бездә кызлар тулды, хәзер алар киттеләр. 21-нче ФЗОга китерделәр мине. Ташчы эше, вагоннар тияү һәм бушату, кирпич салу кызның беләкләрен генә түгел, рухын да ныгыта. Хәзер мин инде 46-47-нче елны отпускага кайттым. Шул эштән, отдел оборудованиедан кайттым да Хәйдәргә да кайтып төште 47-нче елны мартта. Мин дә отпускага кайткан идем. Шуннан Гобәйдә белән кинога барган, кайтып киләбез. Гобәйдә арттан әле инде бер кеше килә дип караса, Хәйдәр килә, 2 кулында да култык таягы. Кызлар ди бик шаватламагыз әле, сезнең ди таягыгыз юк бит, мин ди сезне арттан җитәлмәйм. Шуңа ул мине озата килеп, капка төбендә утырдык. Хәзер 3 көн килде инде минем җанга. Хәзер мин әйтәм, мин нидән отпускым бетте, мин китәм инде дип әйттем инде анага. Бу әйтә, китмә дитәсенә, мин сине алам. Минем ди култык таягы, ине бар, ничек бәрәңге чәчәбез, чәчүгә бәрәңге бар дип әйтте ине ди. Шуннан мин хәзер инде киттем дә, Хәйдәр мине үзенә тормыш нитте. Бардым инде мин. Апрельнең 10-нда анарга булай тормышка чыктым да куйдым инде. Туй ясарга да рәт юганда, бер сыйырны сатып ничек туй ясайбыз дигәч, мин шуны Хәйдәргә бардым 47-нче елны. Хәзер яшәй башладык. Аны җайлап инде бер таякка торып калды. Аннан запфирма итеп куйдылар аны. Мин запфирма итеп куйгач, мин дә аның белән китәсе килде инде. Мин дә даяркы булып йөрдем. Шул 6-7 ел эшләгәч, без яндык. Янгын чыкты да, хәзер Хәйдәр ирәтләргә кирәк тәслимә дип фирмадан чыкты. Хәзер мин дә фирмадан нигә колхозга кайттым инде монда. Тәслимә Гобайдуллинаны Талашта дәвахана ачылу белән санитарка итеп чакыралар. Хәзер сөгендер эшләп 61-нче елны бетеп кайткан идем. Укытучы Минахмәт белән Рәзинә килеп керде. Больница ачылды, Тәслимә апа әпәй генә пешереп тора әле. Инде кыйнамайды. Уф, илаһым, тагын эш ала инде бу, тагы эш ала инде. Жал итәме дисәң, ди хәзер бит сөгендердән кайткан жал итәргә кирәк. Хәзер анда ди 25 койка ди, барса да әпәйсез нишләй. Вакытлыча ярар. Хәйдәр дә әйтте, риза булды инде. Шулай итеп пешердем. Хәзер минем теге пешергәнне белгәч, Рәзинә хәзер санитаркада булып тора инде. Куян алабыз кешене, берсе дә килмәй куркалар.
Хәзер санитарка булып та киттем бит инде монда. Әпәй дә пешерәм, санитарка монда. Хәзер элек бит сотовыйлар юк иде, телефон да юк. Хәзер бәбәйләргә киләләр, теге медсестралар бала имезергә кайтып китә. Авакай дип мукшы бисәләре килеп төшә бәбәйләргә. Теге марзывалар. Хәзер болар киткәч тиз генә теге медсестралар килеп өлгерәлмәй, үзем чыгып китәлмәйм бит. Идәнгә бәбәйләтәсең менә. Шуннан аларга медсестра белән тиз генә жуынам, кулларны испиртләйм, как врач йөрим инде хәзер болар җанында. Хәзер аларны медсестра белән бәбәйләтәм, хәзер. Бәбәйләгәч доктор дип ике беләктән кысаклайлар бит теге хатыннар. Хәзер бит яктыргас врачлар килә, бит минут кирәк. Мин монда хәзер санитар кинде. Bir tünde üst должностька әвереләм төнне. Мына шуларны бит белдерергә кирәк. Аны бит белдермасаң, анда эшләп булмай. Анда эшприсләрне кайнатырга кирәк. Кирагаз белән бавырга үзенә башка кайнатасың. Анда бит ягарга кирәк. 12 плитә теге кышкыны анысы. Теге шакмаклы күмерләрне бит инде biriktiklerini yağasın. Bunlar şurayı ittirip işledim balam. Хәзер инде 81 yılda pensiyaga чыктым инде. 82 yılda. Губайдуллиннарның тату гаиләсендә бер артлы 3 ул туа. 3 пәһлеван: Халил, Исмәгыйль, Рәүф. Ата-ананың ныклы ярдәмчесе, сөенече булып үсә алар. Сөендермей буламысың инде. Берсеннән берсе асыл уллар үстердем. Минем улларым кебек уллар булмагандыр да Талас авылында. Кызлар да яратты, үзем дә яраттым, укытучылар да яратты. Укытучылар да язып торды, алар өстенә менә яза бармаганмын. Тәслимә уллары дигән ниләрдә ушырыкларны да язып чыгардылар. Ул укытучылар яратты балаларымны. Бөтенесе әйбәт булды. Кайнам да әйбәт булды. 29 ел бергә тордык. Эш ул әкияттәге кебек матур да, батыр да була. Аларны ничек шулай итәгатьле, фидакар ил агасы итеп тәрбияли алды микән ата-ана? Мөхәббәтең булса, ирең белән матур яшәсәң, аның инәсен дә яратасың, аның балаларын да яратасың. Аның балаларын үзләре тырыштылар. Алар җәрләгәндер инде мине. Мына бит санитарка булып йөрүләре рәхәт менә. Анысын әйтмәдем бит әле санитар хәзер ярар. Анысын да әйтермен. Хәзер ул балаларымны шуның өчен үзләре инәйди. Халил улым әйтә. Без инәй укыбыз. Шуна әле Исмәгыйль улым да әйтә. Инәй, мин врач булам. Сине авыртмабыз да, Халилем зоотехник булам, колхоздан китмәйм диде. Исмәгыйлем врач булып чыкты. Теге Рәүф улым агроном булып чыкты. Өлкән ул Халил дә, төпчеге Рәүф тә ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре, сәләтле җитәкчеләр, үрнәк гаилә башлыклары була. Тәслимә апа белән Хәйдәр абыйның игелекле, булдыклы улларына сокланмаган кеше булды микән? Ләкин ана күңелендә мәңгелек яра калдырып, гомерләре бик иртә üzелә өлкән һәм төпчек улның. Уртанчы ул медицина фәннәре кандидаты, балалар хирургы, төрле дәваханаларда күп еллар баш табиб йөген тарткан Исмәгыйль Губайдуллин әнисенең генә түгел, бүтән якташларының ышанычлы ярдәмчесе, терәге ул. Һич тә төзелә алмый ташландык хәлдә яткан 22-нче дәвахананы төзетеп, 800 кешелек дәвалау корпусын һәм башка биналарны сафка бастырган баш табиб Башкортстанның ат казанган табибы исеменә лаек була. Исмәгыйль Хәйдәр улы бүген 65 яшендә фидакар хезмәттә. Нинди өлкәдә эшләсә дә, ул үзен оста оештыручы, булдыклы җитәкче, иҗади карашлы кеше итеп танытты. Исмәгыйль әфәнде туган нигезенең хуҗасы, әнисенең төп терәге дә.
Әне бізге ұзақламай 18 апрельде 90 яш. Бұла, иншалла, мен өзім енді оның единственный бір баласы қалғаш. Өзімнің ұлы абайым есімінен, Бәләкәйіні кәш есімінен оны шушы зор бәрәуі құтлай. 90 яш, ол бек почтенный возраст. Шуңа күрә ол біздің оны бала шақтан бітін оның қырында өскен кішілер. Оның тұрмышқа қорашы, оның сондай кішілерге қорашы, оларға қызметке қорашы. Бұл балаларға да шағала бітінді. Біз әниден оларының яқшы яқларында, жетешсіз яқларында бала кіші әниден алады, әтиден алады, семьяда. Біз бәләкейден семьяда тату ғайледі өстік. Біздің әні бер әти бізге бір ақытыда ярамай деген сөзін айтынады. Біз шондай демократичный бүтін ішіні де біз ішледік. Өзіміз нешек білдірабыз, шулай ішлей тұрған ек. Не бұнылай ішлемедің, тегілай ішлемедің деген кіші болмады. Шунан бек серек кіна мақтап қоялары. Маладес, әйбет ішлегенсің деп. Шун, наверное, әгер де кішіге постоянно әйтіп тұрсаң, дұрыс ішлемегенсің, яңғыл ішлегенсің, жетіссізлік ішлегенсің деп, ол, наверное, ол балада қызметке қарағанда түшінкілік келіп шығадыр деп. Біз бір ақтада қорықмадық, ішіні жеміріп ішледік. Шынайсың, біз бұны әнейді, қуартанайымда бір қақтада бізді ішсіз тұтарға тұрышмадылар. Исмәғил Ғұбайдуллинның табип һөнәрен сайлауы да очраклы түгел. Әне енді неге ішлей башлағаш, больницада мен еш барадырған ем. Онда отқазанған РСФСР-ның табибі ішледі Резин апа. Ол действительно Уфада министерствода ішлеген кіші бұнда біздің ауылға башта бет болып келу өзі бір шарақыл қәл түгілінде бізге ғұрылу түсім еткен. Оларның еғындысы болғандыр мен оныншы классыны бітіргеш. Тәбепілік қауқыра кеттім, онда кірдім. Шынасың көп еллар ішледім Уфада. Өзіміздің туған яқына, өзіміздің ауылыны біз бір ақтада тошланады. Үш иртуған төп йорт билемесінде таштан яңа мәхәббәт әйтізи. Биредә Картинәйнең бүтін балаларына, ыныкларына жиылып кунак булыр заманча шартлар тудырылган. Һәр чак шатлыклы балалар тавышы белән шаулап гөрләп тора туган нигез. Авылдашларны, күрше-күләнне дә бу нурлы йорт гел тартып тора. Бүгінгі күнде өзінің нелер ауылдашларына керек бұл, тірек болып яшай. Шуңа көре ол кішінің бет аяқ қолы исән бұдырға мүрді. Ол зехінеді де сұлыра тейш. Әгер де жүрегі біле ол өзінің ауылдашларын яратмаса, ол кіші ничік кіне бай болса да, ничік кіне кіші исән болса да, ол кішіге жүрегі біле ылықмай кіші. Біздің әне ол өзіне ылықтырып, өзіне тартып тұра. Ауылдағы мәшет түзілішінде де Ғұбайдуллиннар башлап йөри. Саваплы эш исәненә дә, мәрхүменә дә кирәк. Біздің ауылдашлар үзәрі башладылар, мәшет түзі башладылар, жиылышып. Уже хәлләре бұлай біте башлағаш, мүмкіншіліктері әзейгәш, олар бізге келділер. Біріншік
ярдәм итә алмассыз дигән дип. Безнең авылда бик ихтирам иткән кешеләрнең берсе Раис Мелюяевич Ишмуратов. Ул бик откликаться үзенең семьясы белән. И шул бергә инде Рауф Инекәш, ул анда директор булып эшләгән элеваторда. Вот шушы ике семья үзе бүтән авыллар, авылдашлар бу мәчетне битергә ярдәм итеп, менә бүген дә иншалла авылыбызны күркәмне матурлап торучы это мәчетебез бар. Үз балаларының, оныкларының тормышына нур чәчүче Картинәй акылына алар нәселендә һәркем мохтаҗ. Гаиләнең политикасын мин алып бармайм. Мин улым хәтта ул яшьтә кеше булсам да минем әнием бар. Мин ана бала, мин аны сүзен тыңлап яшәйм. Тәслимә апа һәм Хайдар абыйның тату гаиләсендә туып үскән 3 бөркетнең уртанчысы Исмәгыйль Хайдар улының изге гамәлләре, инде бакыйлыкка күчкән әтисе, абыйсы һәм энесе рухына дуга. Шушы нигезгә киндеге белән бәйләнгән яшь буынга күркәм яшәү үлгесе дә ул. Башкалада гомер иткәч, сагындыра да, моңландыра да туган нигез. Үз ягыма кайтсам, җиргә ятып, эсәр идем чишмә суларын, тыңлар идем кошлары сайрагын. Егетләренең кураймынаран, тыңлар идем кошлары сайрагын. Егетләренең кураймынарын. Кояшлы Картинәйнең 90 яше уңайыннан туган нигезгә 4 буын вәкилләре җыелган. Һәр кайсының әйтер сүзе, теләр теләге бар. Ул гаиләгә мин бик яшьли килдем. Миңа ул вакытта 19 яшь иде. Шуннан соң инде шәһәрдә үстем мин, Стәрлетамак шәһәрендә. И бик күп әйберләр, конечно, авыл тормышының белмидерим. Шул әнинең гаиләсендә мин күп әйберләр өйрәндем, тормыш көтәргә. Потому что ни өчен дигәндә минең әни иртә вафат булды. Миңа анда 21 яшь генә, и әни миңа шундый тормыш мәктәбе үттем инде мин аның белән. Бик күп әйберләргә өйрәндем. Мин өйрәндем аның белән кеше каршы алырга, кеше узатырга, кеше белән ничек сөйләшергә, тормышның, дөньяны ничек алып барырга. Картинәй оныклар өчен аеруча кадерле кеше. Мы здесь, Талачево, росли у бабушки. Все вместе здесь выросли, мои двоюродные. Гульнас, Расул, Альбина, Фуат, я. Здесь мы дружно очень жили. Бабушка нас воспитывала, учила всему деревенской жизни. И коров доить, и полоть картошку. Приезжаем до сих пор, никогда не забывали ее. Всегда с уважением к ней относимся. И дай Бог, что мы будем долго-долго приезжать к нашей бабушке и видеть ее здоровой и счастливой. Әсәйдә быел карт әтисе укыган Талаш мәктәбен тәмамлый. Помогаю Картинәйке по всем, как могу, всем помогаю. Вот. Все мы здесь собираемся, как наше это родовое гнездо, я бы могла так сказать. На все праздники, день рождения. Вот у Картинәйки 90 лет. На самом деле, мне кажется, так 90 лет так много, а до этого, я думаю, все время 80, это опа, и ей 90 лет. Я считаю, что она прожила очень достойную жизнь, и до сих пор нам всем помогает своими советами, и всегда найдет слово для каждого.
И вот к ней всегда придешь, она всегда найдет, что сказать, найдет, чем помочь. И на своем опыте не раз в этом убеждалась. Вот. Очень все любим ее. Картәтәй, Картинәй нигезе һәр онукка иман ачкычы, күңел кыйбласы шул. Ошо йортта туып үстек, бала чагыбыз мында үтте. Картинәй безне бәләкәй чактан ук үстерде, эшләргә, тырышырга өйрәтте. Без анарга үз шын күңелдән, яраткан йөрәк белән котлайбыз аны юбилей белән. Анарга исәнлек, саулык, зур бәхет, безнең изгелеген күрсен, безнең балаларның изгелеген күрсен. Без аны бик нык итеп яратабыз. Тәслимә апаның иң өлкән оныгы Наил үтә дә ягымлы, телгә дә оста икән. Картинәй, кадерле яраткан Картинәкәем, бүтән булган оныкларыңнан без синең яраткан 6 оныгың, 3 малайыңның 6 баласы, безнең сиңа теләкләребез 90 яшыңны матур итеп үткәреп, исән сау, аңлап, күреп безне тагын яшәргә, безнең әле сиңа үзебезнең уңышларыбызны күрсәтәсебез бар. Шатлыкларыбызны китереп күрсәтәсебез бар әле. Әле безнең балалар үсеп, укып, кеше булуларын да күрсәтәсе килә сиңа, Картинәй. Оныкларыңның балалары. Вот, менә безнең шундый теләк сиңа. Шуны күреп, исән сау безнең белән бергә яшәп, синең киңәшең безгә кирәк, синең сүзең безгә кыйбат. Вот, исән генә бул, бик нык хафаланма. Безнең барыбызның да әйбәт, эшләп йөрибез, матур итеп яшәп ятабыз семьяларыбыз белән. Шуңа күрә хафаланма, исәнлегеңне саклап кына. Картинәкәем, син безнең өчен зур шатлык, бер кояш, безнең гаиләнең иң төп тамыры. Синнән башка безгә бүтән кадерлерәк кеше юк дөньяда. Бәхетле Картинәй шулай да фани дөнья нигъмәтләренә алданмый. Мәңгелек кыйммәтләр, Коръән сүзе, язмыш ымы белән яши. Язмышыма үпкәләмәйем бер вакытта да. Аллаһ Тәгаләкә мин әйтәм, син ничек бирәсең, шуны мин кабул итеп аламын. Түлке миңа сабырлыгыңны бир, зиһенемне югалтма. Зиһенемне бирсәң, мин әйтәм, мин сиңа һәр вакыт тәсбих әйтеп, тәһлил әйтеп, намазлар укып, теләктә торырмын дип Худайдан сорайым. Сабырлыкны Аллаһ Тәгаләдән сорайым. Балам, миңа гомер теләмәгез. Гомер кирәкмәй. Бик озак яшәдем. Шушы хәтле яшькә җиткән кешеләр сирәк. Хәзер мин түлке мин әйтәм, ла илаһа иллаллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ кәлимәләрен әйтеп, янтасым килеп мин әйтәм, яннарымны биреп, рәхмәт фирештәләре карашырам. Якты иркен каберләргә барып кешәми генә дип теләп ятам. Оныкларның балалары сырып алганда, ничек яшәмәссең дә, ничек шатланмассың. 90 яшьлек Картинәйнең изге теләкләре фәрештәләрнең амин дигән чагына гына туры килсен. Вәт менә. Диана кызым, ну, бәхетле булыгыз инде балам. Үз бишлегә генә укы, матур булып, үз тәүфиклы булып, әти әниеңә Ходай изәнлекләр бирсен. Бәхетле булыгыз, җан балам. Балаларының, оныкларының горурлыгы, аларның күңел кояшы Тәслимә апа Габайдуллина, талашлыларның һәр кайсы өчен ак әби, акыллы киңәшче, тәрбияче дә, дугачы да. Шуңа күрә бар да аңа тартыла. Кояшлы Картинәйнең нурына һәм җылысына кыена. Авылымның тере тарихы син, иман нуры сибә йөзләрең, киңәшләрең тату, сабыр булыгыз, җанга рәхәт, юату сүзләрең.
Кайгы хәсрәт бик күп күрсәң дә син сынмадың, сыгылмадың, Ходаема ихлас табындың да исәннәргә гомер теләдең. Хәер дугаларын көндә укып, рухландырасың һәр эштә. Җәннәт ишекләрен ачып, каршы алса иде фәрештән. Намазлык өстеннән төшми, дисмеләрең кулыңда, тере тарихы син авылымның, оҗмахларда булсын урыныңда. Изгелегең, яхшы теләкләрең кире кайтса иде үзеңә, 90 яшьлек юбилейын котлап, мактау җырлыйм туган көнеңдә. Газизә, Тәсимә апабыз Мустақим кызы. Үзе бер язмыш, үзе бер тақдир. Нәк Тәсимә апабыз әйткәнчә, бу дөньяны яратып, аңа мөхәббәт итеп гомер кичерегез. Сез заманны хурламагыз. Әгәр дә заман телгә килсә, хурланырсыз. Ошбу матур мөнәсәбәттән файдаланып, без мөхтәрәмә Тәсимә апабыз Мустақим кызына тагы да бәхет, бары тик бәхет теләп, нәселләренә шәрифият, кадер-хөрмәт, гали дәрәҗәләр теләп, дугалар кылмактабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, менә үзегез күрүенчә, чын-чынлап балаларның, оныкларның, оныкчыкларның менә ананы шундый кояшлы күңелле картинәйне яратуы шундый була торгандыр. Менә без аларга телевидение белән килгәндә, алар барысы да 40 эшләрен 40 якка ташлап җыйналган иде. Бу чын-чынлап картинәйне ярату бит. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең арагызда да менә шундый картинәйле, бәхетле кешеләр бардыр. Безгә алар турында хәбәр итегез, языгыз. Бәлки, ризык төшсә, без аларны да барып төшерербез. Күрәсез, Тәсимә апабыз Мустақим кызы нинди бәхетле ана. Чөнки ул газиз балаларына күкрәк сөтен халал иткән. Бүгенге программабыз шуның белән тамам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исән, имен булыйк туганнар. Сау булыгыз, хәбәрләшеп яшик.